Тапшыруның беренче сәламнәре Яңа Зимница авылына аша. Бүген үзләренең иң кадерле, иң газиз кешеләре Сәгадәт Исмаил кызы Джаббарованы ихлас күңелдән матур туган көне белән Ульяновск шәһәреннән улы Ринат, тормыш иптәше Фәридә, оныгы Айдар, Динара, кияүләре Илмас, оныкчылары Амира һәм Алия, Яңа Зимница авылыннан кызы Рима, Ульяновск шәһәреннән оныгы Гүзәл, Илгиз, тормыш иптәше Алсу, оныкчасы Кәрим белән һәм кода-кодагылары котлыйлар. Инде үзебез буй җитеп, кияүгә чыгып, өйләнеп, әти-әни булырга өлгердек. Тик һаман да тешләремдә әнкәебезнең кочагына кереп, бала чакта сыман назланып, иркәләнәбез, дип башлыйлар балалары үз хатларын. Әниебезнең йомшак куллары, йөрәк сусавын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары безне гомеребез буенда бәхетле итә. Бүген газизыбызның туган көне. Кадерлебез, рәхмәт сиңа. Балачагыбыз бәхетле үтте. Әле дә бу дөньяда син барга без бәхетле булып яшибез. Кайчан гына бармыйк, кайнанамның тавыны кырган, тәмле ризыклары пешкән, өйе пөхтә, кәефе әйбәт дип дәвам итә килене Фәридә бу хатны. Гомердә дә әнинең авызыннан авыр сүз чыга да алмас шикелле. Ул барыбызны да үз балалары сыман күрә. Инде оныклары өчен ул җанын кызганмый торган әбекәй булып та яши. Кадерле кодагыебыз, сиңа югарыдан шәфкать тулы йөрәк бүләк иткәннәр. Бик милаем гына елмаеп, ягымлы гына сөйләшәсең. Артык тавышыңны да арттырмыйсың. Синең яныңда шундый рәхәт. Без бәхетле синдәй кодагылар булганга. Котлыйбыз сине туган көнең белән. Әле озак еллар бәхеткә күмелеп яшәргә телибез. Фәрештәләр җаным икән синдә. Бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр, моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әбекәем, рәхмәт җылы назың биреп, безне иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул, туган көндә генә түгел, алгы көннәрдә. Синдәй матур кеше туа җиргә бары тик бер бик күп меңнәргә. Кадерле Сәгадәт Исмаиловна, әлеге котлау хатын бик матур җырда дәвам итәр. Рәхим итеп тыңлагыз. Саулашыр вакыт җиткәшәнкә, сабырлыклар кая табарган, йөрәгемне учларыма кысам, куеныма сине аламда, кишер әнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам, кишер әнкәй син ышандырып, син көткәндәгән кайтмасам. Беләм инде килми җибәрәсең, минем дә бит килми китәсең. Мин китәргә өлгермәдем, ә син инде кабат көтәсең. Кишер әнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам, кишер әнкәй сине ышандырып, син көткәндә әгәр кайтмасам.
Durmuş bir kanunları başka Yonda tutup bulmay bağlamı Enkey canım sinde izge canlar Bilsin idi sağlık rahatı Balam deyip yaşayanın için Şin ko'nglimdan cheksiz rahmatim Kishirankay kutgan ko'zlarimni Sog'ish bilan bir kun topilasam Kishirankay seni ishondirib Seni kutganda Kishirankay kutgan ko'zlarimni Sog'ish bilan bir kun topilasam Kishirankay seni ishondirib Sen kutganday agar qaytmasam Kishirankay seni ishondirib Sen kutganda agar qaytmasam Сәгадәт Исмаил кызы Джаббарованы матур гомер бәйрәме белән шын күңелдән бер туган абылары Мәнир Исмаилович, Рафик Исмаилович, Расима Усмановна бала аныклары белән котлыйлар. Әлеге теләкләргә бар Насыровлар династиясе дә бик теләп кушыла. Бүген тапшыруга язган хатта төп сүзебез апабыз, сеңелебез Сәгадәт турында булыр. Сокланмаган һәм үрнәккә куймаган кеше сине авылда да бик сирәктер кадерлебез. 2 бала анасы, 4 онук һәм 3 онукча абисе. Без кардәшләрен өчен җылы күңелле туган, авыр чакта да, шатлыкларда да беренче булып килүче кардәш син ул. Якыныбыз. Гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнашкан, оныкларын көннән-көн күбрәк шатландырып үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ям табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине нык ихтирам итәбез. Ир-ат бәйрәмнәре белән туры килә туган көн. Матур кышлар белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз Раббым кылып, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрен юллыйбыз. Апам, кадерле кешем син, урның йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинхар уйлама. Әле алда насыйп булсын тагын озак торырга. 2 дөньяның бәхетле, күркле колы булырга. Горурлыгым шиксез минем, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Кадерле Сәгадәт Исмаиловна, якыннарыгыз юллаган теләкләрне без сезгә чәчми түкми җиткерергә тырыштык. Алар соралуы буенча да тапшыруда җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Картаябыз инде димәгез, гомер үтә диеп көймәгез. Балаларны күтәрешеп, аныкларны үстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Бабай. Син эшләргә җыенасыңмы бүген? Ә мин эшлим, бабай. Эш менә бу. Эш иртән сәгать 4-тә башлана. Картаясың, бабай. Заряд кем бетә ди? Арыталусыз эшләгәнсез, ал ял белмичә яшәгәнсез. Яшьлек үткәнен сизмәгәнсез, гомер үткәнен күрмәгәнсез. Картаябыз инде димәгез,
ömür deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip. Siz bulganга dünyalar matur, siz bulganga yemli tana tur. Yaşagız seni biz yaşlardan, görüp hürmet duyup yaratur. Partayamız indi demegiz, ömürde deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip. Arutalısiz işlegensiz, al yal bilim işe yaşagensiz. Yaşlık ötkenin sizmegensiz, ömür ötkenin kürmegensiz. Hey! Partayamız indi demegiz, ömür öte deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip. Partayamız indi demegiz, ömür öte deyip kiymegiz. Balalarını kütterişip, anıklarını üstürüşüp, yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip. Yaşagız yaratılıp suyup, partayırga vakit yok deyip.